2020 yılda spor çağrılarının yortısı uzdu, yortısı planda kaldı. Ama pandemiya yılında spor bilen daimi şugullanuşlar artkan. Respublikada halkının yortısı 10 yıldan bu kursatkı 75%-га жетерге тиеш. Мы продолжили реализацию республиканских программ и федерального проекта «Спорт. Норма жизни». В 2020 году в республике построено рекордное количество спортивных сооружений – 406. Просили бы вас также поддержать строительство в Татарстане тренировочных спортивных центров России. Это центры пляжных видов спорта и центры фигурного катания. Мөрәҗәгать Россия спорт министрына Олег Матыцин бу тәкъдимне өйрәнергә шандырды. Гомумән ул республиканың тармактагы уңышларын югары бәяли. Сезнең заманча инфраструктура булдырудагы уңышлар алар төрле юнәлештә югары спорт масса күләм шөгыльләнү өчен мәктәп студентлар өчен булсын, башка төбәкләр өчен үрнәк. Үсеш бара, максатлар куела. Күп федерацияләрнең халыкара спорт чараларын нәкъ менә Казанда уздырырга теләү дә аңлашыла. Коллегиядә зур спортка да җирлекләрдәге хәлгә дә тукталдылар. Хезмәт хакы түбән булу, авылларда хезмәт буенча тренерларның эштән китүенең төп сәбәбе. Күптән түгел волейбол буенча югары күрсәткечләргә ирешкән тренер Алида Насыйбуллин эштән китеп, маникюр стасуы шөгыльләнә башлады. Хезмәт хакы якынча 3 мәртәбә югарырак. Профессиональ кадрларга ихтыяҗ көннән төн арта, гына түгел кадрларны яшәртү мөһим. Чөнки бу көндә тренерларның уртача яше 40 яшь. Авыл җирлекләрендәге тренерларга ярдәм йөзеннән торак шартларын яхшыртуга акчалы табылышлык күрсәтү тәкъдиме яңгырады. Проблематика не только там Республики Татарстан. Бу проблема республикада гына түгел, ил күләмендә. Яшь белгечләрнең авылга кайтырга теләге булсын өчен хезмәт хакында ниндидер өстәмә түләүләр дә булырга тиеш. Кайбер төбәкләрдәге тәҗрибә белән таныштык. Безгә хәзер мәсьәләнең федераль дәрәҗәдә каралуы мөһим. Әтиәннәрне борчуга салган тагын бер мәсьәлә бар. Ул спорт мәктәпләрен оптимизацияләү белән бәйле. Дөрес, спорт министрлыгында моннан зыян булыр дип уйламыйлар. Бик күп яңа заманча спорт корылмалары төзелде. Менә шул спорт корылмаларына беркетләр безнең спорт мәктәпләре алар инде үстәмә эшләгән акчаларын шул тренерларга һәм спортчыларга юнәлтергә дигән куйсызлар. Безнең мәктәпләренең базалары юк, аларның андый мөмкинлекләре юк. Үзгәрешләрдән куркырга кирәк түгел. Быелга Татарстанда халыкара дәрәҗәдәге 9 спорт чарасы үткәргән ниятлиләр. Республиканың 31 спортчысы Токиода узачак Олимпия уеннарында катнашу өчен илнең җыелма командасына кандидатлар исемлегендә әзерлек бара. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.